Исаңсыз соңсыз хөрмәтле дуслар. Сөйли һәм күрсәтә ТНТВ телеканалы. Бу клиплар чемпионаты топ клип хит парады һәм мин Ильяс Газизов. Клипларны узыштыручылар алар нәкъ хөрмәтле дуслар. Сезнең тавышлар 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап һәм клипның кодын язып SMS рәвешендә һәм шулай ук tntv.online.ru сайтында да кабул ителә. Бу атнага инде нәтиҗәләр билгеле, алдагысына әле тырышырга кирәк булачак. Шулай итеп, киттек, кузгалдык, нәтиҗә чыгарып алыйк. Клипларның язмышы сезнең кулда булганлыктан бу атнада бер клипка тавышлар җитеп бетмәде. Юк, алай да түгел. Ул клип башка 9 клипка караганда азрак тавыш җыйган булып чыкты. Шуңа да без аны озатабыз. Уңышлар аңа. Уйламыйсыңдыр, сыңдыр шу сыңдыр, язмышлар шулдыр, ялгышлар шулдыр. Уйламыйсыңдыр, сыңдыр шу сыңдыр, язмышлар шулдыр, ялгышлар шулдыр. Хәзер премьераны каршы алыгыз. Башкаручысы Айгөл Бариева инде бездә булганы бар. Хәтерләсәгез, "Игә кайтыр юллар бар" клипы белән Айгөл шактый атналар топ клип хит парадында узышты. Ә монысы исә өр-яңа клип. Тавышлар юлларга онытмагыз. Булсаң да янәшәм дә, булмасаң да, үтә икән гомергәйләр барыбер үтә. Кай вакытта бик бәхетле булар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Кай вакытта бик бәхетле булар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Килсәң дә син яннарыма, килмәсәң дә, көтә икән күңелкәйләр барыбер көтә. Җаннардагы сагышларны басар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Җаннардагы сагышларны басар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Көтсәң дә син килүемне, көтмәсәң дә, барбер сиңа илтә. Йөрәктәге сөюдән саклар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Йөрәктәге сөюдән саклар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Кай вакытта бик бәхетле булар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Җаннардагы сагышларны басар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Йөрәктәге сөюдән саклар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Йөрәктәге сөюдән саклар өчен, җир йөзендә барлыгыңны белү җитә. Җир йөзендә барлыгыңны белү җитә.
Җырчы Ясмин күптәнге хыялын шыңга ашырырга әзерләнә. Шулай, нәрсәдер турында хыяллансаң, тик кенә авыз ачып утырырга ярамый. Ясминның хыялы менә нәрсәдә? Ул инде күптәннән сольный альбом чыгарырга тели. Инде бу җәйгә ул максатына ирешергә җыена. Альбомга хәтта 10 ел элек үзе иҗат иткән җырларын да кертергә планлаштыра ул. Теләгенә ирешсен дип кенә телисем килә. Әлегә экраннарда аның клибы урын алыр. Вакытырда туктап тормый гел алыга таба бара. Ашкын учан яшь йөрәгем вакыттан алда чаба. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Җанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Җанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Ят җирләрдә йөргән чакта дусларга бүләк алам. Якын дусларым бар чакта мин дилбәр хәтле калам. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Җанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Җанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Якты матур хисләремне җырларыма да салам. Дуслар булганга сөенеп бәхеттә йөзеп бара. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Җанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Каягына барсам да мин, дусларым каршы алла. Җанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Җанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Җанга якын дуслар барда, бәхетле буламый кара. Җырчы Азалия Зиннәтнең узган елы бик күп яхшы, матур вакыйгаларга бай булган. Шул сәбәпле Азалия яңа 2015 елга да күтәренке кәеф һәм бик зур эшләү теләге белән килеп керде. Инде бу көннәрдә генә дә ул берничә яңа җыр өстендә эшләп килә. Һәм якын арада шушы яңа җырларның берсенә клип та төшермәкче. Гармунчы абыема клибы ул аның әле беренчесе генә икән бит. Димәк әле барысы да алда. Бирсен Ходай аңа иҗади уңышлар.
Şekerleri küp Dikininde şunun fayda Uğun elim jilkinip gide Ula oynasa garmonda Sandık açlar boşa sayra Senin küymay canıma Sağışım basırga baram Garmon çalbayama Oyna adasızdarıp Yaşırıp ne kızdarıp Oyna al oyna kiyin barsınında uzdarıp Oyna adasızdarıp Yaşırıp ne kızdarıp Oyna al oyna kiyin oyna sibirsizdarıp Bağırmakları dürüsüydüp Her güne de şeygara Şeni yürekten rahmetlimin Garamın şabayema Sandık açlar boşa sayra Senin küymay canıma Sağışım basırga baram Garmon şabayema Oyna adasızdarıp Yaşırıp ne kızdarıp Oyna al oyna kiyin barsınında uzdarıp Oyna adasızdarıp Yaşırıp ne kızdarıp Oyna al oyna kiyin oyna sibirsizdarıp Garmon çalın parmakları Oyna ıstara Şırlap iyip kalık dostlar Uzmasın gımır zaya Sandık açlar boşa sayra Senin küymay canıma Sağışım basırga baram Garmon çalbayama Oyna adasızdarıp Yaşırıp ne kızdarıp Oyna abi oyna kiyin barsınında uzdarıp Oyna adasızdarıp Yaşırıp ne kızdarıp Oyna abi oyna kiyin oyna sibirsizdarıp Oyna adasızdarıp Yaşırıp ne kızdarıp Oyna abi oyna kiyin barsınında uzdarıp Oyna adasızdarıp Yaşırıp ne kızdarıp Oyna abi oyna kiyin oyna sibirsizdarıp Oyna abi oyna kiyin oyna sibirsizdarıp Azat Fazlayev qabat klip tushirga jigina. O'zigina boshqargan populyar kliplarini hozir xotini Alsu bilan jirlagan Kugarchinim Gulkayim jirina klipda istalarga tura. Bunisi albatta ularning planlari, bugungi kunda ular g'arab amirliklaridan yol etib qaytdilar. Qizg'anish, qizinganlarmi ekan, ansini haliga biz ko'rsata olmaymiz. Lekin mana qunaqlarga yarashib klibin hozir ko'rsatib ketamiz. Yaşaygalı bu turmuşqa biz seyyinip güne Yok bar şen yirmeyikşin Haykayinip güne Rahatlanıp yaşaygalı Kunaklarga hayırışıgalı Rahatlanıp yaşaygalı Kunaklarga hayırışıgalı Jarılık bir kungel aşıp belikle kaderini Yenleşede bulganların ağlar bir kaderini Rahatlanıp yaşaygalı Kunaklarga hayırışıgalı Rahatlanıp yaşaygalı Kunaklarga hayırışıgalı
şigelim Yanda yakın dostlar barda hiç de mıngayma bizning barlık işlerimiz bara bütün ayga rahatlanıp yaşigelim konaklarga bayırışigelim rahatlanıp yaşigelim konaklarga bayırışigelim Rahatlanıp yaşigelim konaklarga bayırışigelim rahatlanıp yaşigelim konaklarga rahatlanıp yaşigelim konaklarga bayırışigelim konaklarga bayırışigelim sizning bilen konaklarga biz yirişigelim Rahatlanıp yaşigelim konaklarga bayırışigelim Top Clip Hit Parad'ın 2 kilim devam ete. Uzaklamay 12 fevralda naq mana şunday isim ostunda konsert programması bulaşaq. Onun tip geroylары Alina Sifiyullina bilen Elvira Hammatova. 2 kilimning de sözlerine qaraganda onlar әле анда ут шашtirib hamda idenlerini silkitib biyeshekler de ekan. Әзерләнегез konsertga barga. Yo'q, әле түгел. Sonra hozir kliplari. Ertaga bizning konsert qo'ydi ali. Ertaga to'g'rimsan Alina? Aytmada shu. Eydi qo'y, degan bo'lmasa, bolalar da kutib turgandir. Eydi qo'y. Turmuş seyir nasip yarın diye de ölüşüne eğlene ol bu dünyada en kadirli kişine nasip yarın balaların ömrümün ağışı şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı nasip yarın balaların ömrümün ağışı şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Yaratkan yar üstürgen rahmetim kaynanama Digiz tatu yaşav rahat Uç günlük dünyada Nasip yarın balaların ömrümün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Nasip yarın balaların ömrümün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli
sürpriz yapacak özlerine. Ele Hacı, bir saatten uşaqal. Сөйлей һәм күрсәтә торгач, топ-клип хит парадының кыл уртасына да килеп җиттек. Алга да сезне беренче бишлек көтә. Узган аның премьерасы ул Салават Миңнехановтан. Барам җырына төшерелгән клип. Инде шактый еллар үзенә генә түгел, ә башкаларга да клип төшерүче Салават Миңнеханов әлеге барам җырына да клипны 2 мәртәбә төшергән. Чөнки беренче версиясын Салават төшереп бетергәч, бу җырга туры килеп бетмәгәнен ачыклый. Һәм инде икенче тапкыр һәм уңышлырак итеп төшереп тә ата. Һәр эш җиренә җиткерелеп эшләнергә тиеш. Бу сүз клипларга да кагыла. Турыш Салаватның клибы 082 саны астында чыгыш ясый. Карап үтик. Алло. Алло. Кайдамысың? Ие, мен юлда инде. Ну, күпе көтергә булайын да, әйдә тизрәк. Әйе, барам. Korimanda suratыңа, сүйкімлі yüzләреңә, unutulып бар dünyamны, күміләмін хисләргә. Біз икәү генә бу җирдә, арада юк бер сердә, мәхәббәтне сүзсез генә, tuyarбыз иреннәрдә. Барам яныңа син күгенә, унам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син күгенә, унам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, без булырбыз гел бергә. Ufukta kıyaş kızara, denizden yorga toba, sina iltir yollarıma, dolgunları sala. Gelirmen yağımlı jildey, irkelep nazlı küydey, tınlasan yürek sırlarım, birilipler hislerge. Барам яныңа син күгенә, унам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син күгенә, унам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син күгенә, унам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син күгенә, унам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, без булырбыз гел бергә. Барам яныңа син күгенә, унам сөю кошыда йөрәгеңә. Калам яныңда мин мәңгегә, без булырбыз гел бергә.
Барам. Күппі шалтыратыр аблайсың. Мен қой үрдің, шunda бар. Sport bilan shug'ullanuvchi qizlarni yaratasizmi? Shaxsan men ayyi. Perim ülkəsi qızı Gülnaz Sakayeva kunda şong'ida shuam. Fitness qayrim. Ham shular orasida basseynda da yüzemdi. Qisqasi Gülnaz ijodi bilangina tugul, o'zi bilan da shug'ullanadi. Agar o'zingga shug'ul topmasang, o'z ustingda ishla degan bir aql egasi. Ko'rasiz Gülnaz ali bitta o'qiydi. Yazılgan yarılı sinirken yaratularımdan bilsenken Köten seyirde kıyaşın kaş Nurga terip kökne ayqalı qaş Kesin Qarama jilerga Bari seni rizaman kederga Hislerimni salaman kıylerga Sina Degen haykıylerga Jırlarımda Berginem sin bәхет şatlığım bit Yaşımın men sen gınam dedi Yanmışıma yazılgan yarılı sinirken Yaratularımdan bilsen iken Yaşımın men sen gınam dedi Yazmışıma yazılgan yarılı sinirken Yaratularımdan bilsen iken Hozir ise birinchi ishlik. Bular indi pedestalda. Bulari ise jinguvchilar. Boshlaymiz biz 3-o'rindan. Top Clip hit paradında xatirlasangiz, igizak qizlar bo'lu sababli naqta ular bilan bo'lgan qiziqli hallarni yashsili edi. Hozir qobatdan igizaklar ham indi, bulari ise igizak yigitlar, Olmaz ham Oydar Yunusovlar. Әлі bir kunni ikisi de tish tabibine borgaç, boshda birisi kirgan, ondan ikkinchisi kirib ketgan. Tabib ise nega tag'in kirding deb aytadi. Endi tabib yanına ikisi de kelib bosqach, tigining ise ko'zlari mong'ayina mingan. Koreysni profilaktiklovchi Yunusovlarning kliplari 078 son ostida. Qora butik.
Yaklaşa яңа yıl, Дулкынлана йөрәкләр, Затып кала иске yıl, Теләп изге теләкләр. Килгән дуслар, туганнар, Күмәкләшеп тулганнар. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, Утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык, Алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, Утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык, Алып килсен безгә яңа ел. Барлык дөнья шатлана, балкып яналар утлар. Яңа елдан башлана, тагын яңа шатлыклар. Кыш бабайдан бүләкләр, кушып изге теләкләр. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, Утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык, Алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, Утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык, Алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, Утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык, Алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, Утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык, Алып килсен безгә яңа ел. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык, Алып килсен безгә яңа ел. Алып килсен безгә яңа ел. Әсхат Дыбыршатыр үзе эшләгән фитнес үзәктә умыртка баганасы авыруларын дәвалый дип шактый әйттек. Әле бер көнне телефонына табиб шалтыраткан. Профессор хирург булып чыкты ди. Әсхат ник табиблар да авырыймыни соң дигәч, без иң ширле кешеләр инде дигән тегесе. Хәзер инде 2 атна шөгыльләнгәннән соң теге табибның хәле бераз яхшырып киткән. Менә нинди чылбыр килеп чыга. Безне нидер борчыса, без табибка барабыз. Табиблар сырхауласа, кая барсын? Әсхаткә бара булып чыга. Әлегә спортчы Әсхат безне клипы белән дәвалар. Клип по терапии. Топ-клип хит парадында. Party
Sağınam seni yaratamın deyim Güngülkəyim şiksiz düngüzlərgə ting Şitke gite kalsan xətərimdəsin Yoxsunludan seni nişlim iken min Canım dolu boşluk güngüsüz gün Sen bulmasan yanda karanlık gün Türlü uylar gile benim başıma Görəsilər gile yürek şaşına İşi süzüm kara gözüm girip başa üzüme Emin süsüz yaşın almayın bilesin bit yüzünde İşi süzüm kara gözüm girip başa üzüme Emin süsüz yaşın almayın Kişi yanıma tundu olayım canıma Ziyan barım seni məhəbbətim tinimle Kişi yanıma tundu olayım canıma Siyam seni Kişi yanıma tundu olayım canıma Ziyan barım seni məhəbbətim tinimle Kişi yanıma tundu olayım canıma Siyam Ali oh yeah oh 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 Ali oh yeah oh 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 hey oh Canım minem Dipte yürek Senin akirek Her sözünü yüreğimde yürtemin Qaytırsın deyip min ümit itemin Kütkende untulup mizgil üterdir Yüreğim hamanda seni küterdir Canım bilesin ateşim karışma Gelip basan idi benim karşıma Ütekinler sanıp anıp duram Senin bilen bulurga hayle kıram Göremdir suyu balkı gözlerinde Körkemdir senin her bir sözlerinde Sağınsam uğralap apak dumanға Şakırsan çıgarmın yırak yollarga Kişi yanıma tundu olayım canıma Ziyan barım seni məhəbbətim tinimle Kişi yanıma tundu olayım canıma Siyam seni Kişi yanıma tundu olayım canıma Ziyan barım seni məhəbbətim tinimle Kişi yanıma tundu olayım canıma Siyam Ali oh yeah oh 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 Ali oh yeah oh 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 hey oh Kil sensin kil Sensiz yüzde yaşı olmayın min Kil sensin kil Sensiz yüzde yaşı olmayın min Шулай итеп ихтибар без беренче урынга да, ягъни бу атаның җиңүчесенә дә килеп җиттек. Сезнең ярдәм белән әлеге клип иң күп тавыш җыйды һәм бу атнада лидер булды. Бу турыда сөйләшик. Ринат Гилфановның «Мин мажор» җырын язган көнне мин топ клип мәсьәләләре белән аңа шылтыраттым. Ул миңа менә яңа җыр яздым әле, җырлыйсыңмы диде. Мин әйтәм, юк, мин әллә ни җырлый да белмим диде. Шулай итеп баш тарттым. Һәм җыр Ринат башкаруында популяр булып китте. Хәзер инде ул безнең топ клип хит-парадында көч сынаша. Клип коды 081. Тавышлар юллагыз. Klubdan migrab başlar eylene Bu tüngü histen çiver kızlar Minim yanda yine şehir vakıtta Min mazar Tıngla minim süzne Minim şırnı kini Sin durak Kim durak? Of dil etme mina bir başanda Eti güçlü Min mazar Wow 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 Min basam gazga Wak dureler başı güzeyde 660'lı ahta Min şam Min major Wow wow wow
Син ким? Гитарист уйна, ми мажор. Вау, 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 мин басамын газга. Уап турелер башы игізейді. 600 күшлі авто. Мин үшам, мин мажор. Вау, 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 мин басамын газга. Уап турелер башы игізейді. 600 күшлі авто. Мин үшам, мин мажор. Білім юғары, тілер біләбіз, бір-екі үшні дүртні. Бүгін мұнда, ертеге қойда яқшы біз шында. Әтитіке, әмин мазар. Вау, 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 мен басамын газға. Уап турелер башы егізейді. 600 күшлі авто. Мен үшам, мен мажор. Вау, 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 мен басамын газға. Уақ турелер башы егізейді. 600 күшлі авто. Мен үшам, мен мажор. Вау, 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 мен басамын газға. Уақ турелер башы егізейді. 600 күшлі авто. Мен үшам, мен мажор. Вау, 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 мен басамын газға. 600 күшлі авто. Мен үшам, мен мажор. Шулай бүгінгі топ клип хит парады тәмам. Келесі ватнаға да клипларны ярыштыру булачак. 13-20 номерына топ клип сүзі белән башлап, клипның кодын язып, һәм шулай ук TNTV online.ru сайтына кіріп, тавышлар юллагыз, һәм клипларның урыннарын сіз билгеләгез. Булдым сезнең белән мин Ильяс Газизов. Келесі очрашуларга кадәр пока.